بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Adam balası bu dünyada yaşar için bilgili bir ayberlerge muhtaç. Muhtaç ol turar urunğa da, muhtaç ol maşinasına da, kiyimine, rizığına da, muhtaç ilenirge, balalarını okuturga, üstürürge de. Muhterem kardeşler, менә шушы без мохтаҗ булган күп кенә әйберләр бәйле акча, мал белән. Кемнең акчасы бар, шушы әйберләре аның күбрәк була инде. Һәм мөмкинчелекләре дә зуррак була. Ә кемнең акчасы юк, димәк мөмкинчелекләре дә әзрәк. Шуңа күрә бөтенебез дә шушы мөмкинчелекне арттырырга, үстерергә тырышабыз. Каян да булса акча, мал табырга тырышабыз. Мал табуның усуллары күп. Бар хәләл усулларда, хәрам усулларда, кызганычка каршы хәзер кеше инде моның айырмасын сизми. Эшләргә була, акчаны җыярга була, сырап торырга була, ата-ана малын кулланырга була. Ә була, мөхтәрәм кардәшләр, кредит алырга. Менә хәзерге вакытта күп кенә кешеләр, менә әйтик Уралның теге ягына чыксак, Екатеринбург якларында кредит алучылар 100% икән. Рәсми мәгълүмат. 100% кеше кредитта утыра. Яки машина алган, яки фатир алган, я телевизор, я мясорубка алган. Бөтен әйберләрне кеше кредитка җыя. Чыннан да бездә дә, Татарстанда да сатылган машиналарның 80% кредитка сатыла. Ә фатирларның бәлки тагын да күбрәге ипотекага биреләдер. Мөхтәрәм кардәшләр, дин буенча менә шушы усул белән әйбер алу рөхсәт ителә микән? Бер караганда бит бик җайлы. Әйберең юк синең, хәзер инде кредит алдың да, әйберең барлыкка килде. Картайганчы түлисең дә, түләп бетергәч үлеп китәсең. Берәү әйтә, "Ну, бу бит инде бурычка яшәү" ди. Булсын ди. Бурычка булса да мин бит ул әйберләрне кулланам ди. Ә менә син хәзер гомерең буе акча җыеп, 60ка җиткәч кенә машина, фатирлар алып куясың да, аның рәхәтен дә күрә алмыйча үлеп китәсең ди. Хаклык бар бит сүзләрендә. Бар. Шуңа күрә кредитның зыянын кеше әле аңлап бетерми. Ул аны файдалы ди, яхшы дип күрә. Чөнки барды, әйбере бар. Кешенең кай вакытта тышкы яктан караганда тормышы шундый уңышлы булырга мөмкин. Әмма бөтен әйбер бурычка, хәтта туйларны да кредитка акча алып үткәрәләр. Менә мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгалә нәрсә дип әйтә икән моның турында? Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ахалла Аллаһул байга ва харрама ар-риба. Аллаһы Тәгалә сәүдәне хәлал итте, рибаны тыйды ди. Чөнки күп кенә кешеләр кредитка акча алуны, моны без риба дибез. Дин телендә хәлал сәүдә дип уйлыйлар. Ә ул сәүдә түгел. Сәүдә вакытында син нәрсәдер эшлисең, хәрәкәт кыласың. Мәсәлән, алдың нәрсәнедер алып сатасың, яки нәрсәдер җитештерәсең, ә монда син бер нәрсә эшләмисең. Акчаның үзен сатасың. Ә үзең кул кушырып утырасың. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, ул сәүдә түгел ди. Ул иктисадны алга җибәрми ди, җәмгыятьне баетмый ди. Ул билгеле бер кешеләрне генә баета ди. Әгәр дә игътибар итсәк, безнең җәмгыятебездә килеп чыккан кризисларның сәбәпләре нәрсәдә соң? Менә күз алдына китерегез. Акча кемнеңдер кулында күбрәк башкаларына караганда. Һәм ул аны кемгәдер биреп тора процентка. Бирә дә арттырып ала. Ләкин бит биреп арттырып алгач, теге кешеләрнең акчалары бетә. Һәм билгеле бер сумма бер кешеләр кулында гына кала. Ә халыкта бүтән бер нәрсә булмый. Килеп чыга кризис. Товар эшкәртелә, җитештерелә, ләкин бәясе кыйбат, алучы кеше юк, кризис. Менә мөхтәрәм кардәшләр, бер караганда бер шундый гаепсез генә кредит кына дисәң дә,
әмма җәмгыятьне кризиска салырга мөмкин. Икенче яктан караганда ул инфляцияның бер сәбәбе. Мәсәлән, бер завод нәрсәдер эшләргә җыена. Ул ала кредит, шушы җитештерү өчен, яңа станоклар алыр өчен, һәм инде сатасы товарның бәясенә ул инде кредитның процентларын салып куйган. Ул процентлар бик зур булырга мөмкин. 15 кенә түгел. Һәм шулай итеп сатыласы товар инде кыйбат бәягә сатыла баштан ук. Һәр бизнеста аларга тырыша кредит, үз акчасын эшкә тыкмыйча. Чөнки кредитны түләй алмасаң, заводны ябасың, акча янда кала, эшләгән үзеңнең акчаң. Ләкин бит зыян күрә халык. Мөхтәрәм кардәшләр, хәзер күз алдына китерик кредитка алган фатирларны, машиналарны. Бер караганда син алдың, кулланасың. Әмма авырып китсәң, эшең югалса. Теге очракта синең машинаңда, фатирыңда юк иде. Ләкин син кешегә бер кемгә бурычлы түгел идең. Хәзер синең машинаңны, фатирыңны кире алдылар. Ул вакытта түләп бетерергә җитми, нарасый балаларыңны урамга чыгарып булмый, һәм син каласың бурычта. Нәрсә генә алсаң да, нәрсә генә эшләсәң дә, синең тора өстеңдә бурыч. Әзрәк кенә каядыр эш хакы ала башласаң, шундук аны приставлар үзләренә ала башлыйлар. Димәк, кеше үзенең тормышына хуҗа түгел. Бу икенче төрле әйткәндә кыллык. Монда мөхтәрәм кардәшләр, бар тагын рухи кыллык. Рухи кыллык нәрсәдә? Кешенең малга табынуында. Ул бит кешенең, мәсәлән, кредитка, бурычка, нәндидер мал алуы, димәк, шушы малны теләве аны. Шушы мал килә башлагач, ул бит күбрәк кирәк. Кеше бер вакытта да бер кредит белән генә туктамый. Менә хәзерге вакытта бу инде үзенә күрә авыруга әйләнде. Кешенең 5-6 кредиты булырга мөмкин. Мәсәлән, мин берәм кайбер кешеләрне инде аңа бернинди банкта кредит бирми башлагач, ул шәхси кешеләрдән кредит ала 100%-ка. 15%-ка түгел, 100%-ка уйлап карагыз әле. Элекеге вакытларда бу процентлар 700%-ка кадәр җиткән. Шулай итеп, бу кешенең инде авыруына әйләнде. Матур яшәргә теләү, матур әйберләрен белән үзеңне чылгап алу. Бит галимнәр әйтә, әгәр дә ашау ичүдән, киенүдән кала сиңа нәрсәдер кирәк икән, һәм син шуңа бурычка акча алсаң, син ахмак диләр. Чөнки тамагың тук өстен бөтен булса, сиңа тагын нәрсә кирәк? Калганы димәк аның дөньяга табыну, дөньяны ярату килеп чыга. Мөхтәрәм кардәшләр, без аңларга тиешбез. Безгә дигән мал, ул барыбер безгә була. Син аны кредитка алсаң да, алмасаң да, сиңа килә ул бары тик сабыр итәргә кирәк. Курыкма, фатирсыз, тору урынсыз калмыйсың. Минем күз алдымда бик күп мисаллар. Шушы кредиттан куркып, ипотекаданмы, кредиттанмы куркып, Аллаһы Тәгалә аларга бик зур ачышларын бирде. Машинада да йөриләр. Йортлары да бар, фатирлары да бар. Аллаһы Тәгалә аларны ташламады. Шуңа күрә дә Аллаһ биргәнен көтеп утырмыйга әле дисәк, ул инде мөхтәрәм кардәшләр, имансызлык килеп чыга. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кредитка, процентка акча биреп, бер тиен акча эшләсәң дә ди, ул үз әниең белән Кәгъбәтулла янында зина кылуга караганда гынахлырак ди. Уйлап карагыз әле. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы системаның зыянлы булу сәбәпле Аллаһы Тәгалә безне тыя. Европада бит тамплиерлар да бик күп кенә патшаларны процентка акча биреп, шулай бурычка утырталар, кыллыкка төшерәләр. Шуннан соң аларны юкка чыгаралар. Менә бу усулны куллана бары тик үзләренә акча теләгән, байырга теләгән кешеләрне кыллыкка төшерергә теләгән кешеләр генә. Шуңа күрә дә ислам дине моны тыя. Ислам дине кешене азатлы, ирекле булырга чакыра. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.